Selam dostlar. Men indi Layış rayonu Atabay avına kelip yetdim. Mana ko'rasiz, bunda bizni ferma qarshi ola. Hali men o'rnimda söylermin. Demak, Hiratdagi ismida jismi proyektining giroyi bo'lajak naq mana shu Atabay avuli. Mana biz endi avulga kelib yetdik. Atabay avulida avul boshlig'i Luziya Rashidovna Halilova bitaymi? Bunda avulda ko'p kishi yashaydi. Eng birinchi. Бүгінгі күнде біздің ауылда 465 кіші зарегистрирован. Ол біздің тіркелген кішілер. Әйінде бұлай санасақ, 1000-нен артық кіші яши. Чөнки ауылыбызда бүгін 582 үй бар ауылда. Жыл сайын үйлеріне яңарталар. Көбісі алар бізде ауылда ауыл кішілерінің үйлері қазір әзгінен қалды енді. Олар біздің 160-лап йұрт қана қалды ауыл кішілерінекі. Қалғанлары барысы да бұлар біздің шәһәр кішілері. Мында үй түзелер енді. Үй түзелер. Олар өздері қайтып, мында ялға қайтып йөриләр. Һәм инде җәй көнне мында үзләре һәр вакытта да гаиләләре белән торалар. Хәзер авылда халык нәрсә белән шөгыльләнәсең? Авылда безнең күбесе бүгенге көндә инде пенсионерлар, ләкин пенсионерлар булуга да карамастан, бездә ферма эшли, агрофирма Атабаевская. Ул инде хәзер безнең кышчылык белән шөгыльләнә. Элек үрдәк иде, хәзер алар казлар белән, казлар үсетү белән шөгыльләнәләр. Аларның әле сыерлары да бар. Сыерлар үсетәләр, атлары бар. Мен атлар күргәнем кергәндә, атлар да бараймы? Әйе, атлар да бар. Без анда барабыз бит инде, Әйе, атлар да бар, сыерлар да бар. Алар менә шуның белән шөгыльләнәләр. Һәм инде әлбәттә җир белән, җир эшкәртәләр. Җирдән Монда бит әле Атабайны ни белән билгеле балыкчылар монда күп, теге балыкка килделәр. Әйе, ансында яшереп булмый, балыкчылар да күп бездә. Җәй көнне дә, кыш көнне дә бездә бердә кеше бетеп тормый. Авыл бит инде безнең авыл менә шушы Кама ярында урнашкан. Шуның белән дә җәй көнне ял итәргә килүчеләр бик күп. Пляжга дип киләләр. Пляжга киләләр. Ул инде безнең шушы Кама ярында. Кыш көнне балыкчылар ярата авылны. Кышкы балык белән балык тотучылар, кыш көнне балык тотучылар бик яратып монда киләләр, йөриләр. Хәзер менә авылда нинди учреждениеләр эшләп киләсез? Мәктәпләр, балалар бакчалары, анда бар менә хәзер без клубта торабыз, әйме? Клубы бик яхшы бина дип татарча. Нинди оешмалар бар монда? Әйе, менә без бик заманча ремонтланган, җиһазланган, 18-нче елда ремонт үткәрелгән клуб бинасында урнашкан безнең авыл җирлеге. Һәм инде бездә әле менә клуб эшли, аннан соң бездә мәктәп, урта мәктәп эшли, балалар бакчасы эшли, аннан соң менә кибет бар, 2 кибет эшләп килә. Аннан соң менә шушы агрофирма инде бездә. Сезгә менә бу заповедник ничектер кушылганмы? Яисә сез анда түгел, аның белән бәйле түгелме? Әйе, без Тулайым авылыбыз заповедникта. Заповедник авылыбыз бөтенләй заповедникта утыра безнең. Ул инде безнең өчен авыл кешеләре өчен начар ягы да бар аның. Һәм инде үзенең нинди дә булса яхшы яклары да бар. Менә шуның белән җайлашып, заповедник белән дә, менә бу тыюлык белән дә Идел Кама тыюлыгында безнең авыл. Бит әле менә авыл уртасында паркта күренә, парк ясагызмы? Бөтен авылда юк бит әле андый әйбер. Әйе, менә 18-нче елда безнең инде ул бәхетебезгә каршы дип әйтикме, бәхетсезлегебезгә каршы дип әйтикме, безнең авылыбызның егете менә бу безнең авылдан чыккан герой исеме бирделәр анарга Ахмет Шинмарат. Ул Сирида һәлак булды бит инде. Шуның исеме белән бәйләп без авылыбызның уртасында парк ясадык 18-нче елда. Шуның белән ул шушы паркта анарга куелды, аңарга атап куелды, стелла куелды. Һәм инде авылыбызның сугышка киткән өлкәннәре үлеп калган, һәм инде кайтып үлгәннәренә дә барсына бергә яңа
памятникта урнаштырылды. Нинди монда музыка иштеле. Әйе. Клубта килдик менә ансамбль репетициясыймы? Әйме? Атабайым, кайтам сиңа кайту дәва миңа. Атабайым, кайтам сиңа кайту дәва миңа. Сагындырды урманнары, бигрәк таулар яламнары. Монда минем яшьлек таңым, жан дусларым, туганнарым. Атабайым, кайтам сиңа кайту җанга шифа. Атабайым, кайтам сиңа кайту җанга шифа. Siz birer ansambl mi әллә? Биби Нур ансамблі. Biz Atabay Халык фольклор ансамблі. Ага. Siz ничә ел эшлисез инде? Безнең ансамбльга менә 82 елда, 1982 елда хатын-кызлар клубы булып оеша инде ул. Аннары инде 84 елда, 1984 елда халык исеме бирелә безгә. Әйе. Менә шуннан бирле эшлибез инде. Ага. Булай клубта чаралар узамысың? Siz bütünsüne катнашасыздар инде, әйме? Уза. Биби Нур ансамбленнән башка бер нинди дә чара уза алмый. Әле районда да узмыйдыр әле, әйме? Районга да чакыралар, сабан тойларында чыгыш ясыйбыз бик күп җирләрдә инде. Республика буенча да. Ага. Siz хәзер халык ансамбле дип аталасыз, әйме? Әйе. Ага. Монда сезнең теге туристлар белән дә эшлисез дип ишеткәнем мин. Туристлар белән инде без менә 2008 елдан бирле эшлибез. Бу нинди Бик күп нәрсәсен бу? илләрдән килә, чит илләрдән дә килә. Балалар безнең белән инде чыгыш ясыйбыз, балалар белән дә Әйе. каршылыйбыз. Чит илләрдән дә килә, республиканский, международный, всероссийский, шундый атала инде безнең мероприятиелар туристлар белән. Алар туристлар нәрсә киләләр соң? Алар шушы фольклор Бәрәнди маршрут буенчамы ул теге? маршрут буенча район этник маршрут дип атала инде без. Сез аларга нәрсә күрсәтәсез, нинди Без традициялар? аларга төрле менә үзебезнең фольклор ниләрне, композициялар инде. Теге татар мәдәниятен. Әйе, татар мәдәниятен үстерүгә. Бу туристлар күп киләме соң? Менә шушы пандемия аркасында әле бу актыкы 2 елда сирәгәйделәр. Менә быел инде без 6 мәртәбә каршыладык аларны. Әле тагын әле менә киләселәр бар, шушы декабрь аенда тагын көтеп торабыз 25 көне. Туристларга монда менә шушы ансамбльдән башка нинди әйбер кызыксың? Нәрсә өчен киләләр монда авылга? Бездә караганнан соң алар инде су буена чыгып китәләр. Менә безнең бит инде Бише, Кама, Идел елгасы бергә слияние трех рек дип атала инде ул безнең менә шуны. Монда булаймы? Кушыла. Шуны карыйлар инде. Күренәме соң ул? Күренә. Сабантай урыныннан карыйлар. Анда Сабантай урыны бараймы? Әйе, специаль эшләнгән урын бар. Монда нинди капчыклар соң моның? Нинди атрибутлар? Бұдай мұнда біздің ашлықтар, бұдайлар қапшықлары мына біздің Лайыш районында. Бұл айна бұлды ожившие истории Лайшевского края деген зур фестиваль узды. Әрбір мәдәниет йорты анда қатнашты. Хамына кешегіне Лайыш үзәгінде аның актыкы ябылышы булды инде. Менә хәзер без балаларга үзе безнең традицияларыбызны Пушкинский карта аша менә тагын күрсәтәбез бүген. Сез теге традицияларны прививать итәсез инде яшьләргә дип килеп чыга инде. Әйе, алар күреп, өйрәнеп, шушында катнашып, алар үзләре дә йолаларыбызны, гореф-гадәтләребезне белеп катнашып үсәләр. Сез менә туристларга да күрсәтәсез инде. Әйе, безнең Bu əbilər şoğı deyib atala. İsmi də var. Bizning əli qazıməsi күрсәтәбез. keş oturу. Biz əlimnə bir 15-20 günə elib qazıməsi uzdurdıq. Bizni Layış rayonundan kinoga düşürüp gittiler kelip. Менә бусы Атабай авылының музее. Бунда Гөлфия. Әйдәгез менә хәзер Атабай авылының тарихын аңлыйк инде. Каян килеп чыккан Атабай исеме безнең бит инде проектында
Мәгънәсе шунда. Атабай авылының исеме каян килеп чыкканы турында берничә риваят бар. Һәм аларның беренчесе булып инде менә елга яры буенча 3 юлчы килгән. Һәм бик матур урынны тапканнар, һәм алар табылдык дип йөртә башлаганнар. Вакыт узу буенча ул табылдык исеме аның Атабайга күчкән инде. Һәм икенче риваят буенча шулай ук шушы урынны эзләп табып юлчылар ул җирлек таба кебек тип-тигез булган. Шуннан алар Табай дип әйтә башлаганнар, һәм ул вакыт узу белән шулай ук Атабай дип атый башлаганнар инде. Һәм тарихчылар 3нче риваятка күбрәк урын бирәләр инде. Үз вакытында Иван Грозный патша булганда безнең якта Атабай исемле морза булган. Үз вакытында ул христиан динен алган, ләкин Иван Грозный менә якын авылларына шукындырганда Атабай морзасы безнең авылны шукындырмыйча калдырган инде. Үзе христиан динен алса да, Атабай халкына тидермәгән һәм шуңа дан иттереп халык үз авылына Атабай исеме кушкан. Бу Атабай авылында үзегез менән ничә ел яшисез? Мин Атабай авылында инде Гомер буе? Юк, мин монда тудым, үстем, монда укып, мәктәпне Казанда укып, менә кире монда кайтырга насип булды. Һәм монда менә инде төпләнеп дип әйтим инде 7 ел. Әйбәтмесең авылда Атабай авылында яшәү? Атабай авылында рәхәт, җәй көне табигаты белән, кыш көне шулай ук табигаты матур, тыныч. Һәм инде безнең Атабай авылы ул елдан ел дип әйтимме, үз данын күтәрә, үзенең дәрәҗәсен тота. Һәр вакыт нәрсәдер, уңышларга тартыла дип әйтим. Монда бит әле Куйбышев сусаклагычын ясаганнар. Атабай авылында тарихы моның белән беренче бәйле түгелме соң? Гомумән Атабай авылының урнашуы иңелек монда булмаган. Менә Дөрестән дә менә 1953 елда, 1954 елда ул күченгән генә. Алдан менә Куйбышев сусаклагычы урынында булган, Мишә елгасы ул тар гына булган алдан инде. Һәм гомумән анда 2 авыл, Табай авылы һәм Мишә тамагы авыллары урнашкан булган. Һәм инде Куйбышев сусаклагычы ясалганда алар күченеп утырганнар һәм 2 авыл бергә урнашырга да җиңелрәк, бер-берсенә ярдәм итәргә дә җиңелрәк булсын диптер инде. Шулай итеп икесе дә бер авылга күченгәннәр һәм шуннан Атабай авылы җирлеге барлыкка килгән. Әлфия апа, бу нинди китап бу? Менә Атабай авыл тарихы дигәнсез. Һәрбер шәһәрнең үз тарихы бар. Менә бу китапта безнең авылыбызның данлыклы укытучысы Фатих абый Искаковның авыл турында язып калдырган Атабай тарихы. Фатих абый Искаков әле ул безнең авылыбызда гына данлыклы түгел, ул Муса Җәлил белән Казанда сугышка кадәр редакциядә эшләгән. Алар бик күп еллар бергә аның белән дус булып, тату булып, бергә эшләгәннәр һәм бик күп теге Муса Җәлилнең шигырьләрен дә кертеп, безгә менә үзенең шушы тарихын кертеп калдырды. Аның Муса Җәлил белән төшкән карточкалары да бик күп. Менә ул үзенең Сугыштар алмаганмы аның белән? Юк, сугышта булмаган ул аның белән. Булмаган. Үзе инде ул бик күп эшләгән һәм аның турындагы истәлекләре бик күп аның. Фотосы дигәнез менә фотосы бар име? Менә бу безнең авылыбызның Менә Муса Җәлилне таныйм инде. Кайсы сезнең Менә бу авылдашыбыз? Муса Җәлил һәм менә бу безнең авылдашыбыз Фатих абый Искаков. Бу ничәнче еллар булган икән? Бу инде булгандыр сугышка хәтле. Сугышка кадәр. Сугышка хәтле. Алар сугышка хәтле бергә редакциядә эшләгәннәр бик озак. Сезнең авылдаш ул журналист булган? Юк, ул укытучы булып эшләде. Авылда укытучы булып эшләде. Редакциягә ничек килеп калган соң? Ул башта Казанда яшәгән бит инде, журналист булып эшләгән. Аннан соң авылга кайтып урнашканнар. Менә бу обычно фотография куялар, әйме бик авыл тарихында бик зур үзелешен керткән дип әйтик кешенең. Бу кем соң бу? Бу безнең авылыбызда бригадир булып эшләгән Садыкова Асияпа. Ул совхоз Комсомольский белән Атабай совхозы аерылып чыкканнан соң 58-59 елларда
пекинский үрдәкләр алып кайтып, безнең авылга үрдәкләр җибәрделәр совхозга. Чөнки ул вакытта уже монда сулар бөтен җиргә су килде бит инде. Куйбышев водохранилищесыннан и безнең бөтен кырыйда, бөтен нидә бик күп үрдәкләр үстереп, бик зур ферма ачылып, анда безнең зур птица совхоз Атабаевский дигән совхоз барлыкка килде. Безнең үзебезнең инкубаторыбыз да булды, үзебезнең үрдәк суя торган убойный цехлар булды. И бездән бөтен җиргә анда ит ташыйлар иде. Алсия апа безнең анда бик тырыш эшләп, бик күп хезмәт куеп, даже Мәскәүләргә партсъезларга барды. Бу нинди гәҗитләр күп бит инде ул. Моның нинди тарихы бар? Әйе, бу бик истәлекле газет. Менә бу 1945 елның 9 майы көне чыккан газет. Бу җиңү көне чыккан. Бу бик истәлекле, без аны бик күптәннән саклыйбыз инде. Безгә моны авылыбызның мулласы Наил абый бирде. Менә ул хәзер музейда саклана инде. Бу бик сирәктер. Башка җирләрдә юк. Олда яшәнгә үкемисең саңтыгы, уйламасың бер шәһәргә китерергә кирәк дип. Бердә үкенмибез. Баргаштың кайтасыбыз гына килә шәһәрдә. Атабай авылын яратасыз димме? Бик яратам. Нәрсәсе син торып тора, нәрсәсе әйбәт дип уйлыйсыз? Иң төп теге яхшы ягы дип әйтгәндә күңелгә якын ягы нәрсәсе авылның? Күңелгә якын ягы, барлык ягы да ошый. Татарстанның иң гүзәл авылы Шулман белән Идел елгасы тоташкан урында яшибез, Аллага шөкер. Вакытында ял итәбез, вакытында эшлибез. Мондагы табигать искиткеч матур, шәһәребезгә якын. Бөтен җир белән ошый, Аллага шөкер. Монда туып үскәнемә бер дә үкенмим.